Жаңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Тәүлек эчендә Чаллыда 3 кешедә коронавирус расланды. Татарстанда 27-нче үлем очрагы теркәлде. Ближний поселогында юл көтәләре биредә яшәүчеләр Тукай районы җитәкчелеге белән очрашты. Тукталыш павильоннары реклама кагазлары белән тулган, кайберләрен бөтенләй алыштырырга кирәк. Шәһәрдәшләр бу проблемага игътибар итүне сорый. Татарстанда коронавирустан үлүнең 27-нче очрагы расланды. 11 июльдә 59 яшьлек Казанда яшәүче Ират урта авырлыктагы 2 яклы пневмония белән 7-нче шәһәр хастаханәсендәге вакытлыча йогышлы госпитальгә озатыла. 14 көнне пациентның хәле начараю сәбәпле аны реанимациягә күчерәләр, үпкәләренә ясалма вентиляцияләү аппаратына тоташтыралар. 15 июльдә кызганычка каршы аның йөрәге туктаган. Татарстанда тәүлек эчендә тагын 31 кеше коронавирус белән авырый башлаган, шуларның 3-се Чаллыда. Республикада барлыгы 5157 зарарлану очраган, шәһәребездә 769. Юл салыгыз. Ближний бистәсендә яшәүчеләр инде 10 елга якын җирле хакимияткә шундый үтенеч белән мөрәҗәгать итә. Әмма әлегә кадәр басудан йөрергә мәҗбүр. Без бу проблема турында 2 атналык сөйләдек. Бистәдә яшәүчеләр Тукай районы һәм Чаллы башкарма комитеты вәкилләрен очрашуга чакырдылар. Фикер алышу нәтиҗәсендә нәрсәгә килделәр, хезмәттәшем Эльвина Андрова сөйләячәк. Кыш көне буран басып китә юлларны, иртән эшкә җитешмәгән чакларыбыз бик күп була. Җәй көннәрендә яңгыр явып үтә икән, менә шушы басудан йөрер җир юк. Бистәгә 3 юл бар. Карамельная урамы, Зур Шилнә аша һәм сүз бара торган кыр буйлап. Хәзер Карамельная аша юл ремонт башлау сәбәпле ябылды. Яңгыр вакытында Зур Шилнә аша да үтеп булмый дип зарлана бистә халкы. Шәһәргә кадәр иң уңайлы, туры һәм кыска, нибары 2 километрлы юлдан еш кына һава шартлары аркасында йөреп булмый. Җирле халык сүзләренә караганда, аларга ашыгыч ярдәм һәм такси килүдән баш тарта. И вот мы уже, считайте, с 13-го года, и каждый год мы пишем письма. Вот сколько лет уже. А вот и ныне там. Ответ был на первое письмо у нас, что 13-16 год будет рассмотрен вариант постройки дороги, причем в твердом покрытии. Ближнийда яшәүчеләр Карамельная аша үз акчаларына юл салганнар. Һәр гаилә басу юлына асфальт вагын салу өчен уртача 50 мең сум акча түләгән. Әмма ул да яраксыз хәлгә килгән. Бу әйләнеш юлы урынына кыр аша кыска юл ясар идек ди җирле халык. Тик аларга монда нәрсә дә булса эшләргә рөхсәт итмәгәннәр, чөнки ул шәхси милектә. Урнашуы шәһәр территориясендә, ә бистә үзе Тукай районына карый. Бу территория шәһәрнеке булып тора. Шуңа күрә шәһәр территориясендә Тукай районы беренчектә юл сала алмый, ул чөнки ул аның границаларына кергән. Без монда инде шәһәр җитәкчелегенә халыкның соравын ходатайство формасында җиткерәген алырга мөмкин. Шәһәр хакимияте вәкилләре очрашуга килмәде. Поселокта яшәүчеләр Тукай районы хакимияте белән уртаклашып, Татарстан президентына хат җибәрәчәкләр һәм Чаллы администрациясе белән элемтәгә чыгу юлын эзләячәкләр дигән фикергә килделәр. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдә иске тукталыш павильоннарын алыштырырлармы? Безнең редакциянең кайнар элемтәсенә әнә шундый сорау белән дә шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Кайбер тукталышлар кояштан да, яңгырдан да коткара алмый диялар. Кайберләрен бөтенләй алыштырырга кирәк. Безнең төшерү төркеме шәһәрнең тукталыш павильоннары буйлап мөстәкыйль рейд үткәрде һәм аларның нинди хәлдә булуын тикшерде. Бу йорт төзүчеләр тукталышы биредә павильон инде күп еллар ремонт күрмәгән ди җирле халык. Стеналарында ярыклар, буяулар күптән купкан, эскәмияләр җитми, авыр сумкалар куярга урын юк, трамвайны утырып көтеп булмый. Икенче якта да шундый проблема. Монысында стеналар да юк, җилдән дә ышыкланып булмый. Да нет, по-моему, никакой пользы. Там ни от ветра, ни от дождя, ни от солнца, ничего, не скроешься. Базар тукталышында павильон бөтенләй юк. Чаллылар үз автобусларын эссе кояш астында көтәргә мәҗбүр. Монда кеше бик күп йөри, ә бераз ял итү яки яңгыр җилдән качып тору мөмкин түгел ди җирле халык. Я часто приезжаю сюда. И у нас многие приезжают, как же, это же базар тут. Главное, как говорится, остановка. Шәһәр хакимиятендә тукталыш павильоннарын алыштыру мәсьәләсе тиешле финанслау бүлеп биргәндә яки автомобиль юлларын ремонтлаганда каралачак дип җавап бирделәр. Шәһәр халкы өчен тукталышларда ябыштырылган реклама бүлдерүләре дә кискен проблема булып чыкты. Аларның сүзләренә караганда, мондый күренеш шәһәр йөзен боза. Бигрәк тә тукталыш павильоннарын чистартканнан соң барлыкка килгән кәгазь үзекләре генә калса. Сейчас очень некрасиво.
засоряют. Если еще тем более это не убирают, выглядит очень некрасиво, неопрятно. Должна быть доска, да, с объявлением специальная какая-то в каком-то определенном месте. Но объявления нужны. Неужели на них управы нельзя найти вот на тех бизнесменов, которые эти объявления вешают? Там же и указаны номер телефона и все остальное. Неужели нельзя, вот наказали бы одного-двух и может и прекратилось вот это вот безобразие. Автомобиль юллары предприятиесында тоқталышларына реклама бүлдірлерінен шестарту күн сайын өткеріледі деп білдірділер. Har павильонда афишалар һәм листовкалар өчен махсус токта бар. Белгиләнмәгән урыннарда бүлдерүләр тараткан өчен хукук бузучыларга административ җаваплылык яный. В основном нам обращается. У нас диспетчерская служба есть. 203618 телефон, номер. Круглосуточно там люди работают. Но в основном туда обращается. И это уже доводится до наших работников, начальников участков и выбирается. Бүгінгі күнде Шаулда 451 тукталыш павильоны бар. Шуларның 187-си трамвай, 264 автобус үшін. Аларның күбесе алыштырылды, яки ремонтланды инде. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Россия сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы ноябрь айында мәктәп формасына башлангыч милли стандартны расларга планлаштыра. Стандарты пиджак, жакетлар, сарафаннар, шалбар һәм башка төр киемнәр өчен актуаль булачак. Россия сәнәгать һәм сәүдә министрлыгында билгеләп үткәнчә, яңа стандартта мәктәп формасы куркынычсызлыгын бәяләргә мөмкинлек бирүче характеристиклары билгеләү планлаштырыла. Анда шулай ук кием сынау методикасы һәм параметрлары күрсәтеләчәк. Бүгенге көндә законда мәктәп формасы кебек төшенчә каралмаган. Мәктәп өчен кием салым исә башка таләпләргә туры килергә тиеш, чөнки аларны балалар берничә сәгать кияләр дип хәбәр иттеләр матбугат хезмәтендә. Мастеровые Рус драма театрна режиссер Николай Русский Агата Кристиның детектив романы буенча 10 негритят спектаклен куячак. Ул танылган театр педагогы һәм режиссер Вениамин Фильштинский укучысы. Бу әсәр күп санлы театраль постановкалар һәм фильмнар кую өчен нигез булып тора. Шаулы халкын әлеге әсәрнең җирле сәхнәдә яңа укылышы көтә. Репетициялар 13 июльдә башланды. Тулырак алдагы сюжетта. 10 кеше утрауга төрле тәкъдимнәр белән чакырылган. Сарайга эләккән һәр кеше пластинкага язылган үлем карарын ишетә. Өстәлдә геройлар фигуралары, һәр йокы бүлмәсенең стенасында шигырь. Ни өчен кемдер геройларны бер-бер артлы иң коточкыч усуллар белән үтерә. Спектакльнең режиссеры Николай Русский аңлатканча, театр мәйданчыгында төп мәсьәләнең серен ачу өчен күп көч куярга кирәк. Вот такой нарочито детективный сюжет, он, конечно, на театральной площадке он тяжел. Там придется что-то придумывать, чтобы это было либо очень смешно, либо какой-то придется этому придавать какой-то другой немножко ракурс. Актерлар 3 хатын-кыз 7 ир-ат труппаның репетицияләре көндезге 12-дән кичкә кадәр дәвам итә. Режиссер сүзләренә караганда, тагын ай ярымнан да ким булмаган әзерлек кирәк. В среднем это, наверное, 1,5 месяца. Бывает немножко дольше. Бывают такие обстоятельства, что нужно выпускать очень быстро. И это может занимать там, не знаю, 10 дней. Актерлар күп булгач, һәркем хезмәттәшләре белән уртак тел таба алмый, кайчагында эшләү авыр була. Шуңа да карамастан, яшь һәм талантлы режиссер инде 10 спектакль куйган. Бусы 11-нче булачак. Спектакльнең премьерасы октябрьнең 2нче яртысында планлаштырыла. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бу сездә эшләсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән мин булыгыз. У вас есть уникальный шанс выгодно инвестировать денежные средства в недвижимость, купив земельный участок в коттеджном поселке Гренландия. Коттеджный поселок находится вблизи национального парка Нижняя Кама. Реализовано более 20% земельных участков. Телефоны офиса продаж 8 965 609 28 28. Медицинский центр флебологии приглашает на диагностику и лечение варикозной болезни, а также всех имеющих проктологические проблемы. Опытные сосудистые хирурги и проктологи окажут вам квалифицированную помощь. Телефон 91 99 92.